وَلَنُسْكِنَنَّكُمُ الْأَرْضَ مِنْ Бәйрәм иртәсе күңелгә үзгә бер рәхәтлек бирә. Мөселманнар мәчетләргә ашыга. Гадәттәгечә Галиев мәчетенә Татарстан президенты да килде. Ул барлык дин кардәшләребез белән бергә бәйрәм вагазын тыңлый. Аны мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин укыды. Ул мөселман кешесе өчен 8 төп сыйфатның берсе – тугрылык турында. Корбан бәйрәме Аллаһ Тәгаләгә тугрылыкны исбат итәргә булышада. Корбан сүзе гарәпчәдән якынаю дип тәрҗемә ителә. Ягъни Корбан бәйрәмендә гает намазларын укып, Аллаһ ризалыгы өчен корбаннар шалып, аларны мохтаҗларга таратып, без Аллаһның әмеренә буйсынабыз, насип иткән нигъмәтләре өчен рәхмәт белдерәбез һәм шулай итеп, аның ризалыгына якынаярга тырышабыз. Аллаһ Раббыбыз бу изге көндә укыган намазларыбызны, шалган корбаннарыбызны кабул итеп, барыбызны да үзенең җәннәтләре белән бүләкләсә иде. Гыйбадәт кылучылар шәхси намазлыклары белән килә, ара калдырып утыра. Мәчеттә саклану чаралары үтәлә. Мөселманнар иман йортына гына сыймый, урамда да тыңлый. Безнең телеканал мәчеттән туры трансляция алып барды. Вагазны дөнья буйлап миллионлаган тамашачы карый һәм тыңлый алды. Аллаһу әкбәр. Менә бәйрәм намазын Казанның тарихи мәчетләреннән берсе Апанайда укыйлар. Бирегә дин тотучы дистәләгән кеше җыела. Араларында читтән килүчеләр дә бар. Күңелдә шатлык итәм, бик шатлык. Бugün бик матур көн, хәтта почти йокламадым. Сырдан бик каты яхшы бүген. Иң изге хисләр белән, изге теләкләр белән килдек. Инде һәр мөселман дип үзен санаган кеше бүген зур бәйрәм кичерә. Корбан бәйрәм белән чын күңелдән бөтен фырсаттан файдаланып бөтен безнең мөселман халкын чын күңелдән котлыйм, тәбриклим. Әлхәмдүлилләh, безнең мәчетебезгә күп яшьләр йөриләр. Безне бу бик сөендерә. Аллаһка шөкер, һәм күбесе татар егетләре. Бәйрәм намаз алдыннан ярдәм мәчетенә килүче һәркемнең температурасын үлчиләр, пандемия сәбәпле намазны урамда укыйлар. Сакланырга кирәк. Дин ягыннан бу дөрес булачак, саклансалар. Мөселманнар вагазга балалары белән бергә килә. Ел сайын мәчеткә йөрибез. Иртән торырга кирәк, мәчеткә барырга, аннан соң Ие барабыз, эш пешмәк ашыйбыз. Корбан бәйрәме гадәттә ул Аллаһ Тәгаләгә якынайту бәйрәме. Без менә бүген корбаннарыбыз шалабыз. Иншалла бу корбаннар белән безнең гөнаһларыбыз гафу ителер. Өйдә беркем дә калмады, хәзер бөтенесе мәчеттә. Бик матур, бик шат. И пусть Аллаһ Тәгалә освободит нас. Мәгънәсе һәркемгә аңлаешлы булсын өчен мәчеттә вагаз бүген рус телендә дә яңгырады. Дугалар кылынганнан соң мөселманнарны бәйрәм табыны көтә. Күңелендә булганнар, ниятләүчеләр курбан чалу йоласына кушыла. Курбан бәйрәме 3 көн дәвам итәчәк. Гөлназ Сайфетдинова, Айгөл Бәдретдинова, Вадим Илларионов, Айдар Кунафин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.